Бу атнада Қозанда Татарстанның халық артисты Вадим Захаровның концерты була. Әлеге чара турында тулырак ул бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә таныштырыр. Әңгәмәне Оня Гыйбадуллина алып бара. Вадим әфәнди, исәнмесез? Исәнмесез. Иҗат кешесе шундый төрле уй-фикерләр белән, идеяләр белән янып яши бит инде ул. Сез хәзерге вакытта нинди халәттә? Концерт көтәсез? Концертны көтәме? Бу инде өстәмә концерт безнең. 2 көн без куйган сентябрь аенда. Инде тамашачылар сорау буенча, менә Аллага шөкер, билетлар инде бетте дигән шутта инде үзеңгә әйткәндә. Нәрсә дип әйтәң инде, иҗат кешесе ул яңа җырлар өстендә эшләү, яңа җырлар сойлау, теге җырларны күп тәкъдим итәләр инде. Теге һаман популярлашкан сайын дип әйтәмсең инде, команда күбрәк тәкъдим итәләр. Әле күбесе үпкәли дигән аның авторларның ничә безнекен җырламыйсыз менә, безнеке ничә шомадымы дип. Җырчының тамашачыга күпер сала торган үзенең бер алымнары була. Әйме, ул башкару осталыгы, үзенчәлегеме, җырларның темасымы, сез нәрсәләргә өстенлек бирәсез? Сәхнә ул бүтән төрле дөньясы бар инде. Шуңасында анда бүтән әйтеп аңлатып әйбәте күрүл белән тамашачы мине яратсаң әле, мин булай әйтсәм мине яратмаслар микән, мин мондый сүз әйтсәм көлмәсләр микән, булай булса кызык булмас микән дип алай түгел. Ул үзеннән ничектер табигый формада. Мин иң яратмаган әйбер ясалмалык, кылану ясалма булып, булмаган әйберне бар итеп сөйләү шуңа күрә. Мине ул ничектер табигый тормыштан килеп чыга и хәмдә тамашачы ничектер шулай Ol итә дип әйтәм инде мин теге. Димәк, тамашачы да ясалмалыкны яратмый, әйме? Әлбәттә инде ул сизелә инде. Әйе. Ну, аң сизмәгәннәр дә бар. Әлбәттә теге шулай булырга тиеш бул дип кабул итүчеләр дә бар микән. Ну, һәрбер җырчының үзенең тамашачысы. Әйе. Ул исәм шундыйрак сорау, сезнең тамашачыгыз нинди ул? Кемнәр өчен сез җырлыйсыз? Нинди дә булса бит инде тамашачы нәрсәдер булса өмет итеп килә, ниндидер күңелгә. Мин әйтерим, җырчылар бит ул ничек тә булса теге шундый күңелне дәвалый торган даруи дип әйтәсем килә минем. Күңелем нитеп китмәсен икән, күтәрелеп китмәсен икән дип инде. Вадим әфәнде, бүгенге көндә концерт чаралары бит күбесенчә шундый тамашага, шоу рәвешендә була башлады, әйеме? Сез ничек карыйсыз? Быелгы программа безнең атала шоу түгел, концерт дип. Айрат Ильясов дус малай әйтте инде, әйдә Вадим Борисович менә һаман бер урында буксап айтып торасың, тегрүчә мәшәди, әйдә бер җырларыңда күп тамашачы җыеп эшли торган җырчы битсен дип, җәй көне шулай сөйләшү булды да безнең, әйдә үзем дә булышам дип. Концертның исемен куябыз, шоу түгел, концерт дип дим. Әйтәм, ничек бүтән кеше шоу куя бит әйрәп әйтәм. Утлар теге, экраннар безнең дә булачак экраннар, утлар ди. Ну просто исемен шоу түгел дип атыйм. Ни өчен әйтәм? Менә сөйләр. Ну бүтәнсе шоу куя бит теге. Монда супер-пупер шоу, бенди шоу, тегеләнди шоу, сәлам шоу. Һәм бу безнең бик отышлы булды. Ошо концертның исеменә генә килгәндә дә biz dürüst yolla икән дип таптык үзебезне. Но безнең дә теге шоу түгел дигән инде бөтен әйбердә сәхнә бизәлешләрдә, музыкантларда барыбер үзенең урынында. Безнең җырның тематикалары буенча менә шул буенча безнең исеменә туры килә тирәлек иттереп эшләдек ди. Без бүген көндә авыз тутырып әйтә алабыз. Аллага шөкер, дөрест исеменә дә килгәндә дә дөрестен сайлаганбыз дип уйлыйбыз. Вадим әфәнде, кайбер җырлар бит инде ул репертуардан төшеп кала, әйме? Яңалары барлыкка килә. Сезнең менә ничегрәк ул процесс? Яратып башкарган җырларыгыз? Миңа Зөһрә апаның гиләйтәне бар. Вадим иске җырларны халык күңеленә кергән җырларны җырларга кирәк. Барыбер концерттан бөтенсенә төшереп калдырырга ярамый. Ул яңа җырны бит әле дөньяга танытыр өчен бик күп тырышырга кирәк. Барыбер улар тамашачының дөрес булырга тиеш. Яңа җырларда инде теге бер программа күрсәтә алмыйсың бит тамашачыга. Булырга тиеш ансы да, но теге халык күңеленә син җырчы иттереп кергән җырларны барыбер җырларга кирәк дип уйлыйм мин. Менә кичкенә вакытта гел тыңлыйдыр инде. Гел Хәнәви Шайдуллин дигән җырчы бар. Мин аны гел бер җырлыйдыр, Юлтар җирек инде җитем ничә. Бу гел бер җырлый микән дип уйлыйдыр мин. Оказывается, мен хоманда уйлап йөрим. Һәрбер җырчының үзе белән Eritra'nın vizitli kartçıksı var idi. Onu sorop tacırlatılar. Халык күңелендә. Халык күңелендә. Сикергән шулай кала. Менә шуңа күрә иске җырларны, бу 1 ел җырлыйм да, бүтән җырламыйм дип әйтергә ярамый. Әле аны җырламасаң, 1 ел 2 ел 3 ел 4 ел 5 ел 6 ел 7 ел 8 ел 9 ел 10 ел 11 ел 12 ел 13 ел 14 ел 15 ел 16 ел 17 ел 18 ел 19 ел 20 ел 21 ел 22 ел 23 ел 24 ел 25 ел 26 ел 27 ел 28 ел 29 ел 30 ел 31 ел 32 ел 33 ел 34 ел 35 ел 36 ел 37 ел 38 ел 39 ел 40 ел 41 ел 42 ел 43 ел 44 ел 45 ел 46 ел 47 ел 48 ел 49 ел 50 ел 51 ел 52 ел 53 ел 54 ел 55 ел 56 ел 57 ел 58 el 59 el 60 el 61 el 62 el 63 el 64 el 65 el 66
көп жерде шул жерде жырламадыңыз деп залдан сұрап жырлаталар. Демек, біздің 22 март күні болашақ концертта. Алла берсе, бұнда яңа жырлар да бола, халық көңіліне келген міне өзіміздің популяр жырлар да Алла берсе. 22 март күні пирамида концертлар залына кешкі сағат 7-ге Вадим Захаровның шоу түгіл концертіне шақырам Алла берсе. Келегіз, бірге моторына кеш отырбыз. Аралашып, шындай тәқдим менен. Рахмет сізге. Шоу болмаса да шоулап өтсін концертіңіз. Рахмет сізге. Сізге рахмет шақырдығыңызға. Біз бек тілеп келеміз сіздің тапшыруларға.